Һаумыгыз, хөрмәтле телевизор караусылар. Һеҙҙе Башҡорттар программаһын әҙерләүсе ижади төркөм һәм уны алып барыусы Рафиҡ Әхмәтшин сәләмләй. Бөгөн тапшырыуҙа. Ғата Сүлеймәновтың тыуыуына 100 йыл. Иске Таз деген ауыл ең бұрынғы ауылларының бірісі. Мына шунда яшәгәннәр тазлар кабиләсе кешеләре. Борай районы Иске Таҙлар ауылы тарихы. Мен өзімдің шу ипе астым инде, шу Аҡсаға сығардым. Силәбе өлкәһе Нәзип Петров ҡалаһында сыҡҡан «Ньязюшка» журналында башҡорттарҙың ижтимағи сәйәси тормошо. Безнең стәрле белән башҡорт стәрләре арасында берәр төрлө тарихи туғанлыҡ җепләре барҙыр дип уйлыйм. Татарстанда йәшәүсе юрмый башҡорттары тамырҙарын өйрәнә. Огромное спасибо всем нашим учителям миндякским. Образование было очень хорошее. Аризона университеты профессоры Илдар Рауил улы Ғәбитов менән әңгәмә. Башҡорттың төп символдарының береһенә әүрелгән ҡурайға бер нисә тиҫтә ел элек кенә юғалыу ҡурҡынысы янай. Был уйын ҡоралының халыҡҡа ҡайтарылыуы, уны профессиональ кимәлгә күтәреү Ғата Сүлеймәновтың ҡаҙанышы. Уның тырышлығы арҡаһында замандаштарыбыҙ ҡурай буйынса юғары белем алыу мөмкинлегенә ия. Ғата Зөлҡафил улын беҙ шулай уҡ оҫта актер, 250 башҡорт җырын һәм легендаһын туплаусы, шуларҙың 150-һен ҡурай өсөн эшкәрткән шәхес итеп тә беләбеҙ. Уның ҡурай исемле хеҙмәте башҡорт музыка ҡоралдары үҫешендә яңы дәүер асты. Быйыл Ғата Зөлҡафил улының тыуыуына 100 йыл. РФСР-ның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Бассырҙың халыҡ артисы, Салауат Юлаев исемдәге дәүләт премияһы лауреаты иҫтәлегенә 29 ноябрҙән алып 4 декабрға тиклем Заһир Исмәғилев исемдәге сәнғәт академияһында юбилей саралары үтте. Саралар төрлө курстардан башланды. Унда уҡытыусылар, студенттар, өҫтәлмә белем биреү хеҙмәткәрҙәре ҡатнашты. Курс аҙағында махсус сертификаттар да тапшырылды. Башҡорт традицион музыка ҡоралдарында уйнаусыларҙың республика конкурсы үтте. Унда Башҡортостан һәм сит төбәк музыканттары көс һынашты. Юбилей саралары традицион музыка мәҙәниәте һәм перспективаһы дип аталған фәнни-ғәмәли конференция һәм гала-концерт менән тамамланды. Башҡорт ҡабиләләре араһында Таз ҡабиләле ауылдар бик аҙ. Улар Башҡортостандың Борай һәм Балтас районы биләмәләренә таралып ултырған. Балтас районында был ҡабиләгә 2, Сәйтәк, Туйсыбай. Борайҙа 6, Яңы Таҙлар, Иҫке Таҙлар, Йомаҡай, Выржытамаҡ, Яңы Ҡарғалы, Касияр ауылдары ҡарай. Ауылдарҙың барлыҡҡа килеү тарихына ҡарағанда улар барыһы ла бер тамырҙан. Шуларҙан Иҫке Таҙлар ауылы иң боронғоларҙан иҫәпләнә. Иске Тазның боронғыраҡ ауыл икәне турында андағы булған зиратлар сөйләй. Анда 3 зират бар. Беренче зират ауылның уртасында уҡ ҡалған. Ул зират бик тә боронғо зират дип элек-электән безнең зөрәтиләр сөйләйҙәр иде. Халыҡ арта башлағас Иске Таздан күчеп утырғаннар Иманғол белән Ямалғол дигән урынға, 2 шоҡор арасына. Һәм анда халыҡлар озаҡ йәшәмәгән. Ул урынны яратмағаннар нигәҙер, һәм күчеп утырғаннар хәзерге Яңы Тазлар ауылына. Ул урында безнең зиратлар саҡланған. Бер генә зират, шул ваҡыты буйынса туры килә инде 1700 йылларға дип уйлайбыз. 1748 йылда 2 ауылда тарихи мәғлүмәтләрдә, Әсфәндияровның китапларында барсында да бар. 2 ауылда 1748 йылда. 1722 йылда Иҫке Таз аҫаба башҡорты Туйсыбай Яҡшәмбәтов бөгөнгө Балтас районы Туйсыбай ауылын ҡороп ултырған. Башҡа Таз ҡабиләле ауылдар барыһы ла Иҫке Таҙҙан таралған. Быны документтарҙа, халыҡ хәтере мәғлүмәттәре лә раҫлай. Иң боронғысы менә шушы Иске Тазлар ауылы булып сыға инде. Безнең боронғы Таз бабайыбыз иң беренче менә шушы ауылға килеп урнашҡан. Һәм инде 1925 йылда менә мин шул әнкәй сөйләүе буйынса беләм инде, иң башта безнең Иске Таздан Таз түбә дигән ауылға күчеп киткәннәр, башка чыгарганнар диләр инде ул вакытта. Җирләр анда безнең күп булган, шушы Таз бабайның җирләре инде. Шуннан Яңы Тазлар авылына, Яңы Тазның аның икенче башта урнашкан урыны
Янаул елгасы дип йөртәбез инде. Анда башта шунда урнаштырган булганнар, ул авылна уңай булмагач, менә әлеге урынына күчергәннәр. Аннан кире аннан күчкән Әрдәш, Арнаш дигән авыллар, аннан кире менә шушы ниләрдән, источниклардан беләм инде мин дә Балташ районына Тушыбай авылларына күченеп киткәннәр безнең авыллардан, шушы Иске Таздан киткән Таз ыруы халкы. Башкорт авылы дип әйтәләр инде, әнкәйләр Башкорт авылы диләр. Алар Башкорт дип йөриләр инде. Ну безнең сөйләшүебез татарча булса да, төбебез ыруыбыз Башкорт. 1787 елда Рәсәй һәм Европа илләре мусулмандарының үзәк диния назараты оештырылганга тиклем Башкортстанда 600 мәктәп һәм мәдрәсә эшләй. Стәрлебаш мәдрәсәһендә 19 быуат башында шәкертләр саны 200-гә, 1760-70 елларда 550-600-гә итә. Иске Тазлар ул мәлдә Таз дип кенә аталган. Таз мәчете 1767 елда ачыла. Унда 450 шәкерт белем алган. Менә монда минем артымда әлеге вакытта безнең Иске Тазлар авылының мәчете урнашкан. Инде мәчетнең элекесе менә мондагы каршыда менә агачлар арасында урнашкан булган инде. Анда мәчет тә булган, һәм шулай ук мәдрәсә дә булган. Ана тегендә авылның теге очына таба авылда булган икенче мәчет урнашкан булган. Менә шушы безнең мәчетебездә тирә-яктан күп шәкертләр килеп укыганнар, белем алганнар һәм бик күп кенә белемле кешеләр килеп чыкканнар. Анда шәкертләр яшәр өчен аның мәдрәсәнең өе дә булган, шулай ук мулла хабзыйларның яшәгән өйләре дә булган. Һәм менә монда инде авылыбызның ана теге түбәнге урамында безнең бар иде Хөррият капкасы дип йөртәләр иде. Аны кичкенә чакта мин үзем дә хәтерлим менә аның баганаларын. Һәм инде ана шушының буенча, шушы Хөррият капкасының буенча авылны ике якка бүленгән. Һәм минем үземнең әнкәемнең сөйләве буенча беләм инде балам авылның бу ягында хаким затлары яшәй, авылның бу ягында Эрдуан затлары яшәй дип әйтеп сөйләй иде. Менә мин шушы хаким затының бер булыны булып чыгам инде. 3 бүлмәле ул, зур. Бер кыбла башы, әйтәйек, менә шушы кыбла дибез монсы, бу башны. Ул башы киң төзелгән иде. Соңдан аны клуб итеп тә кулландылар. Менә икесендә укылды. Ике нинде бүлмәсендә инде. Бу ике этажлы мәчет булган. Аның аскы этажы бикләнгән инде. Әле без аның нинде түбәсенә китаплар бар, әле иске китаплар. Мин берсен карадым. Ну укый белмәсәм дә, ни бар иде. Язмасы ничәнче елны язылган. 1910 елны чыккан китап булды бу. Иске Таз мәчете совет заманында мәктәп тә, клуб та була. Уны үткәндә бүрәнәләре карагастан булуы асыклана. Бурай яктарында карагас үсмәгәнен исәпкә алганда, белемгә, мәгърифәткә борын ни тиклем игътибар зур бүленгәнен аңлайһың. Бу авыл мәгариф өлкәсендә дә бик зур уңышларга ирешкән булган. Анда булган мәдрәсә. Мәдрәсәдә 450 шәкерт белем алган. Бурай мәдрәсәсендә 435 кенә. Шулай булгач, нинди үзәк икәне монда күз алдына китерергә була. Үкенескә каршы бүген Иске Таз башлангыч мәктәбе Рәсәй мәгариф законының оптимальләштерү карарына эләгеп ябылган. Үткән буаттың 70 елларында балалар тавышынан шаугыр килгән мәктәп бушап калган, ихатаһын сидән баскан. Касандыр белем, гыйлем үзәге саналган Иске Тазлар авылы халкы касанда булһа үзләрендә мәктәп яңынан асылырына өметен өзмәй. Нәзип Петровка калаһы Асаба Катай башкортлары yerində урнашкан. Бында яшәүче милләттәшләребез кала тормышында әүдем катнаша. Безнең иҗади төркем Нязушка журналы мөхәррире Зөһрә Абдуллина менән осрашты. Зөһрә Абдуллина бала сактан тауган як тарихы менән кызыксына. Кесе яшьтән шигырь, хикәяләр яза. Нәзип Петровкалы әдәби журнал булмаганлыктан быга тиклем ул иҗат емештәрен өлкә гәзит журналларында бастыра. Мин укыгам урыс школда, мин Нязила укыны үстем. Вот мин только что вот Инеемә Тимур әткәндәр башкатса яшәгә. Вот урысча язам,
и стихи, и рассказы. Сначала мен шигырымды ебардым журналга «Зимняя вишня». Ол частный журнал. Разный городтарда өзләренең ниләре, историялары, почему безнең городтың юк икән ул. Материалды эзләп, нитеп табып, шул яза баштадым. Нязюшка. Нәзе Петровкала кала язмышын тарихын сагылдырусы тәүге һәм бердән-бер журнал. Туган як исемле татар-башкорт газеты сыга, әмма унда мәкаләләр ешрак рус һәм татар телендә бастырыла. Сөнки каланың үзендә һәм якын тирәләге башкорт авылларының күбеһендә татар теле укытыла. Мәсәлән, Башкортстандан 12 сакрым алыслыкта гына урынлашкан Арслан авылында бер касанда әсә теле өйрәтелмәгән. Шулай булуга карамастан урындагы халык үз тамырларын онытмай. Уларның язу теле татарса булса ла, үзара башкортса аралашалар. Родные просторы, сыгара Алена Панкратова, урыс как бы редактор, вот уфалейская. Безнең анда авыл бар, Арасланова. Шуннан уже как бы алар анда укый татарса, и язалар да татарса. Ул, конечно, башкорт авылы Арасланова, но укыйдар анда татарса. Поэтому материалдар сыга газетта по-татарски. Зөһрә Абдуллинага башкорт телендә уку бәхете теймәй. Ул русса иҗат итә. Милләттәшебез журнал сыгару теләген белдергәс, урындагы итәкчелек был идеяны хупламау гына түгел, хатта аяк салып маташа. Поддержки юк. Вот. Ну, башкорт кызы, я урыс түгел, в общем, поддержки нет. Меня әйттеләр, обращайся к предпринимателю. Мен үземнең шул ипе астым инде. Вот, и шул аксага сыгардым. Милләттәшебез журналдың һәр ханында кала башкортлары турында мәгълүмат урынлаштыра. Данлыклы башкорт якташлары менән таныштыра. Ансамбль безнең бар, анда туган мондар. Безнең анда Ләйсән бар, ансамбль, народный уже, народный тип нит кушылган. Нидә Ункурдла тоже анда ансамбль бар. В общем, аларда тоже вот нитеп ушып ядырга инде. Чтоб кеше белһен, нинди алар награды получают. Вот вообще кешеләр. Безнең художница вот башкорт кызыкай. Бер картинаһы киткән Парижга. Журнал биттәрендә башкортларга кагылышлы тарихи документтар, ката ярыуы турында мәгълүматлар дөнья күрә башлагас, урындагы чиновникларның ризаһыдлыгы арта. Улар мөхәрриргә төрле яктан каршылыктар күрһәтә башлай. Халкыбызның сая кызын финанс ягыннан кысулар түгел, милләт язмышы борсой. Бик янып көйеп йөри менә Зөһрә. Беләһегездер инде Абдуллина ул журнал сыгара, матур итеп башкортларны ката ярыуын асыкларга тырыша. Шуннан Хатипов дигән бер авый Арсландан ул тоже матур итеп китап язды. И Арсланов Әсләм Исламович ул тоже ката ярыуы турында матур итеп китап сыгарып, игел янып көйеп, Уфанан булган мәгълүмат китаптар алып килә ул. Нигә Нязип Троцкийга апарып, библиотекала открытые чтения проводит. Бер яктан Казандан күбрәк киләләр. Китаптар күп китерәләр, журналдар, ул календарьлар мусулманса бик күп итеп инде. Анда яшәгән башкортлар Уфанан поддержка нык күрмәй. Алар ул якка нык кәрәкмәйдәр. Хөкүмәткә дип әйтәм микән, аларның и бундагыла дип алар башкортларга нык тянутся, но если прямой связи юк, ул передачаны карай алмай, ир кешеләр эшкә китә, Шилове өлкәһенә, Екатеринбургка китәләр. Күбеһе үлеп кайта менә. Урындагы башкортлар милли мәсьәләләрдә өлкә итәкчелегенең ярдәмына исәп тота алмай. Улар Башкортстанга күз терәп тора. Республика җәмәгатьчелеге ситтә яшәүче милләттәшләребезнең дөньяви мәсьәләләрен хәл итә алмаһа ла, рухи бәйләнеште хакларга тырыша. Быел Балакатай районының Билән авылында үткән ката ярыуы йыны ошы хезмәттәшлектең күркәм бер сагылышы булды. Унда Нәзе Петров башкортлары ла ихлас катнашты. Юрмы-Юрматы ырыуның асаба ердері қасандар Шешме, Урман, Ялан-Зей, Ык елғалары бойында зур билемәне тәшкил иткән. Бүгін бұл ердер Татарстан Республиканың көньяк көнсығыш өлішінде, яғни Азнақай, Әлмәт, Бүгілмә, Лениногор райондарына қарай. Біздің килеһе язма Татарстандан әзірленді. Монголдар басып алғанға тиклем Юрмый һәм Юрматылар бер ырыу, я тугандаш ырыулар берләшмәһен тәшкил иткән. Юрмый этнонимы Дунай булгардары ырыулары арасында ла осрай. Славяны-Булгар язмаларында Гастун исемле Ерми ырыуы кешеһе 2 ел наместник булган дигән мәгълүмат теркәлгән.
Шулай ук Дунай булгардарының баш калаһы Плиски эргәһендә табылган 9-нчы буатка караган комарткалар да Юрмый ырыуы Ерми арис формаһында осрай. Тикшеренүләр Ерми һәм Ерми арис этнонимдарының бер үк мәгънә белдерүен билдәләй. Унан тыш, Плиски калаһы диварларында юрматы тамгаларына охшаш тамгалар табылган. Безнең яктагы авыллар Минзәлә иязенә кергәннәр бит инде элек, Минзәлә иязендәге бик күп авыллар менә Юрми кабиләләре белән бәйле авыллар дип исәпләнәләр инде. Тоже тарихта бик күп документлар, шәҗәрәләр сакланган. Башкорт эзе борынгы Юрмый биләмәһенең Ерһау авыл исемдәрендә лә сагылыш тапкан. Безнең районда Стәрле исеме белән, Стәрле елгасы исеме белән бәйләнгән 3 авыл бар иде. Стәрле баш, хәзерге Балтач авылыннан ерак түгел поселок, ул хәзер юк. Һәм Стәрленең тамагында 2 авыл, Югары Стәрле һәм Түбән Стәрле. Түбән Стәрле кичкенә авыл, Югары Стәрле революцияга кадәр Волос үзәге шактый зур авыл. Шактый зур авыл. Һәм менә картадан карыйсың, укыйсың. Булганын да бар. Башкортстанда Стәрле тамак шәһәре. Димәк, Стәрле елгасы да бар. Каян чыккан ул? Безнең Стәрле белән башкорт Стәрлеләр арасында берәр төрле тарихи туганлык җепләре бардыр дип уйлыйм. Юрмый вәкилләренең күпселеге үз сыгышын оныткан. Ә уларның кан кардәшләре Юрматы башкортлары тамырларын яхшы белә. Бездә әле ул шәҗәрәгә игътибар җитәрлек түгел кебек тоела миңа. Аның сәбәбе мин аңлата алмыйм тулысынча. 1944 елны Татарстанда, Ознакай районында рәсмиләр киткәндә минем өчен инде зур полосада септик ангин дигән авыру үтә. Аның сәбәбе кар астында кышлаган башакларны җыеп ашаудан. Шуннан ширләде, шуннан үлемнәр бик күп булды. Шуның өчен шәҗәрәгә игътибар күп нык еллар кимеде. Ондан соң, әгәр дә синең шәҗәрәңдә аталарың, бабаларың, борынгы бабаларың арасында күренекләр кеше бар икән, аларны атау бит гомумән тәвәккәллек сорый торган эш иде. Әйтик, 1740 елларда безнең Өяз үзәге Бөгелмәдә баш күтәргән крестьяннарның иң активларын сайлап алып 20 мең кешене атып үтерәләр. Пугачев вакытында шуннан ким түгел корбан. Күп кеше үзенең бабасын белми дә. Патша вакытында әйтергә ярамаган, курыккан, син фәлән бунтар нәселеннән. 17 елдан соң әйтелгән, син бай нәселеннән, алпавыт нәселеннән, кулак нәселеннән фәлән түгән. Үз тамырларынан ситләшү Юрмыйҙарҙың ихтиярына бәйле түгел. Быға сәйәсәт һәм башҡа сәбәптәр булышлыҡ итә. Әммә һуңғы йылдарҙа тыуған яҡты өйрәнеүселәрҙең әүҙем эшмәкәрлеге шәжәрә төҙөү арҡаһында тарихи ысынбарлыҡ тергеҙелә башланы. Рәсәй фәне ҡаҙаныштары һәм асыштары донъяла юғары баһалана. Бөгөн Өфө нефть-техник университетын тамамлаған студенттар бөтә ер шарында иң юғары квалификациялы белгестәр тип табылһа, Совет мәғарифы заманында ла илебеҙҙә тәрән белемле ғилем эйәләре тәрбиәләнде. Мәҫәлән, Башҡортостандың бәләкәй генә эшселәр ҡасабаһы Учалы районының Миндәге ауылы урта мәктәбенән генә үҙ ваҡытында тиҫтәгә яҡын фән докторҙары, профессорҙар сыҡҡан. Шуларҙың береһе Илдар Рауль улы Ғабитов бүгін Америка Ҡушма Штаттарының Аризона ҡалаһы университетында эшләй. Ленинград университетының физика факультетын тамамлай ул. Ҡырғыҙстанда Рәсәй фәндәр академияһының Черниголовка ҡалаһындағы теоретик физика институтында эшләй. Сит илдәргә сик асылғас 1992 йылда тәү тапҡыр Германияла үҙ һөнәре буйынса эшләү насип була. Работал в компании Deutsche Telekom, в исследовательском центре Deutsche Telekom, и там начала заниматься оптической коммуникацией. Кончилось тем, что мы очень большой проект европейский запустили по улучшению качества оптических сетей европейских. Входило в этот проект несколько крупных центров различных стран. И кончилось это демонстрацией нашего продукта на выставке CeBIT 97 и Экспо 98. Это была линия Мадрид-Лиссабон, высокопроизводительная. То есть существующая оптическая линия, она примерно в 10 раз быстрее работала. Бөтә дөньяга билдәле был күргәҙмәлә ҡатнашыу Башҡортостандан сыҡҡан профессорға ҙур танылыу килтерә. Техник яҡтан иҫкергән оптоволокно аша мәғлүмәтте тапшырыу тиҙлеге һәм күләме 10 тапҡырға арта. Был проекттың етәксеһе Илдар Рауил улы төрлө илдәрҙә эшләүгә саҡырыуҙар ала. 2002 йылда ул Америкаға күсә. Оптоволоконной связи в то время практически не было в России.
Вот. Она была специального назначения, а для такого бытового повседневного использования ее еще не было в то время. То есть в основном связь была по электрическим кабелям. Вот. За рубежом, конечно, в то время уже существовала разветвленная мощная оптоволоконная сеть и в Европе, и в Америке. Но проблема состояла в том, что возбужденные большими возможностями оптического волокна западные фирмы проложили огромное количество волокна, учитывая, что будут его использовать в будущем. Но оказалось, что оно оказалось плохим для того, чтобы передавать большие объемы информации. То есть все развивалось настолько быстро, и требования в том числе, и это привело к тому, что старые волокна, они просто не способны были справляться с требованиями, существовавшими. Ну и вот потребовались новые технологии для того, чтобы плохие, некачественные волокна как-то приспособить к требованиям, скажем, 90-х годов. Вот этот проект наш первый как раз посвящен этому. Илдар Рауил улы бүгін бернисә юнәлеш. Оптик коммуникация, телекоммуникация селтәрләрендә өр-яңы оптик материалдар темалары буенча фәнни эшене дәвам итә. Уның етәкчелегендә бернисә лабораториялар төрле тикшеренүләр алып барыла. Унан тыш галим Аризона университетында укыта. Мәскәү югары уку йортларының берсендә лекция һөйләй. Стандартно 40% времени это преподавание, примерно 40%, иногда там 45% это научная деятельность, 10% то, что называется общественной работой, ну а дальше уже зависит от индивидуальности. Кроме того, профессору университета разрешается 25% своего времени работать в качестве либо независимого консультанта, либо создавать свои компании, то есть это приветствуется. Финансирование либо идет от государства, это Национальный научный фонд называется, армия, военно-воздушные силы и флот. Тоже довольно много денег вкладывают в науку. Ну и кроме того, департамент энергии. Вот то, что раньше называлось у нас Министерством атомной промышленности. Илдар Габитов телекоммуникациялар өлкәһендә дөньяга билдәле галим. Сит телдәрдә иркен аралашкан, фәнни эштәр язган был ардаклы шәхес гыйлем шишмәһенең башы башкорт авылыннан башлануы менән ифрат горур. Дөньяга типтәгә якын фән докторлары, профессорлар тәрбияләгән туган Миндәк мәктәбе укытучыларына туган yerенә рәхмәтле. Сит илдә яшәһә лә ул бер вакытта ла халкын онытмай. Хөрмәтле тамашачылар, ошының менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдим теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып yetkерергә мөмкин. Бунан тыш башкортлар Һызык ТВ Skype адресы эшләй. Тапшыруды әзерләүче иҗади төркем һезнең менән киләһе очрашканга тиклем хушлаша. Һау булыгыз, дөньяны башкортча карагыз.